Kimde nime? Bizde kindik. Привет! Бабушка, мама, хочу передать им привет. Ни в коем случае не могу. Гимназия! Берги, Альфия Османна, привет!
посвящение миңа бик охшаны, чөнки башлану менән без үземә яңа достар таптым, танышып алдым һәм башта квест менән башланды, квесттың барышында мин тагы достар менән танышып, уларда якын аралашып, бер-беребезгә асылып, танышып алдык. Бunda килеп иткәч тә матур концерт булды, хәтта бөтенләй лә охшаны. Бүгенге посвящение миңа бөтә яклап та охшанды. Ул яңа танышулар, яңа дуслар һәм һин үзеңдән шундай бер гаилә икәнен аңлайһың һәм һин бу Башкортстандан килгән яшьләр белән бергә берләшеп, дуслашып, бергә кыланышып, бunda вакыт үткәрдек. Безгә бunda бик күңелле, бик охшай. Барыгыла бик бу бөтен саралар бик зур кимәлдә үткәрелде.